Гадәттә хатын-кызларны бетмәс төкәнмәс эш кенә түгел, шәхси тормышка кагылышлы сораулар да борчый. Ничек кияүгә чыгырга, ничек гаилә ныклыгын саклап калырга? Бүгенге репортажыбызның героинясы Гөлбикә ханым нәкъ шушы сорауларга җавап таба. Ямле җәй айлары җитсә, алар гадәттә шәһәр паркларында һәм Башкортстанның табигать кочагында очраша. Эчке серләрне бүлешү, күңел борчуларын тынычландыру, яңа ахирәтләр табу. Бәхетле хатын-кызлар ассоциациясын җитәкләгән Гөлбикә Хәйрелваринаны чын мәгънәсендә җан дәвалаучы дип әйтеп була. Ул гүзәл затларга хас булган артык уйлану, сагышларга бирелү гадәтләреннән котылырга ярдәм итә. Хатын кеше кияүгә чыкса, 5 ел бер нәрсә ирдән көтмәсен. 17 яшендә кияүгә чыккач, Гөлбикә ханым аптырашта кала. Хәләл җифетенә һәм аның әти-әнисенә карата нинди мөнәсәбәттә булырга? Ничек дөрес сөйләшергә һәм кайда киресенчә эндәшми калырга? Тормыш юлында берникадәр хаталар ясаганнан соң милләттәшебез эзләнә башлый. Махсус әдәбият укый, төрле тренинглар үтә. 10 ел элек ана бәхетенә ирешкәч, дин юлына баса. Мин уйладым, ничек инде мин бу баланы тәрбияләргә тиешмен. Ул бит миңа карап үсә. Диндар булуына карамастан, Гөлбикә ханым үзенең тренингларында үгет-нәсихәт укымый. Тормыштан алынган кызыклы мисаллар китерә, юмор аша әңгәмә кора. Мин Гөлбикә ханым турында 7 ел элек белдем, аның тренингына электем дә үземнең сорауларыма җавап таптым. Кияүгә сыгылымның сәбәпсеһе лә Гөлбикә ханым булды инде. Соңгы елларда милләттәшебез төрле илләрдә семинарлар һәм тренинглар оештыра. Милләт, раса, дин төренә карамастан, бар дөнья хатын-кызларын бер төрле сораулар борчый дип саный ул. Мин бик яратам Казахстанга йөрергә, чөнки Россия хатыны ул ала гыйлем үзенә өчен, азатлык өчен. Казах хатын кешеләр алар гаилә өчен гыйлем ала. Шуңа күрә аларда бик әз аерылышу. Бик әз. Бездә инде бик күп. Пандемия аркасында чит илләрдә семинарлар оештыру мөмкинлеге шикләнсә дә, милләттәшебез гүзәл затларга дистанцион очрашулар аша ярдәм итүен дәвам итә. Уфадан Миләүшә Латыйпова, Татарлар.